Татар халкының бұрынғыдан келген күркәм йыла, ғырыф гадәтләре барысы да көз алдында. Казанда елның күтіп алынған құлашлы бәйрәме Сабан тойы гөрләп узды. Җыр бию, милли уеннар, мәйданны дер селкеткән көрәш, милли бәйрәмебезнең матур мизгелләре алдагы язмада. Бәйрәмне ачу тантанасы театральләштерелгән күренештән башланды. Татар халкының хезмәт сөючәнлеге, гасырлар дәвамында тупланган тарихы. Сабан туй бәйрәме кысаларында халыкара БРИКС уеннары тәмамланды. Сабан туй ел сайын йөзләгән кешене берләштерә. Быел шуларга 90 илдән килгән кунаклар да өстәлде. БРИКС уеннарында катнашучы илләрнең байрагы Сабан туйының төп сәхнәсендә. Хәерле көн, исәнмесез достар. Шән күңелдән барыгызны да бүгенге матур бәйрәмебез Сабан туй бәйрәме белән котлыйм. Исәнлек саулык барыгызга да. Наш самый любимый праздник Сабан туй проходит совместно с играми БРИКС. Даже завершение игр БРИКС. И, конечно же, такое событие, как проведение спортивных игр стран БРИКС, это огромное доверие руководства Российской Федерации, президента Владимира Путина, правительства России, но и всех служб, которые обеспечивают организацию этого праздника. Это огромное доверие. Давайте поаплодируем руководству страны за то, что в Казани дальше получала вот такие задания. Сабан туйы мәйданында татар халкының көн күрешен һәм мәдәниятен чагылдыра торган дистәләрчә хуҗалык. Аларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов карады. Нурлат районы татар йолалары буенча туй күренеше күрсәтте. Һәм әлбәттә спорт ярышлары. Буа районы хуҗалыгында билбау көрәше оештырылды. Традицион ярышларда дөнья чемпионнары үзләрен һәвәскәрләр белән бер тигез сынап карады. Очень рады, что довелось приехать сюда в этом таком празднике. Бик матур оештырылган, барысы да шат күңелле, җырлыйлар, бийләр. Чын күңелдән оештырылуы күренеп тора. Үз туган илебездә шундый ук бәйрәмне оештырасы килә. Сабан туйны бәйрәм итү йолалары гасырлар буе үзгәрми, милләтләрнең ныклы элемтәсе һәм бердәмлеге үз тамырларын онытмаска һәм татар халкы тарихын саклап калырга ярдәм итә. Казан БРИКС уеннарында катнашучылар белән саубуллашты. Бәйрәм көнендә Татарстан башкаласын болыт капласа да, бердәмлек һәм дуслык җылысы халык күңеленә хуш килде. Дәрвишләр трак комплексында узган Сабан туйда контракт буенча хәрби хезмәттә сайлап алу пункты эшләде. Биредә теләгән һәркем контракт буенча хәрби хезмәт турында тулы мәгълүмат ала, гариза бирә һәм беренчел сайлап алуны үтә ала иде. Сабан туйны башкаланың Аккыш күле буенда да бәйрәм иттеләр. Катнашучыларны республика рәисе һәм шәхсән үз исеменнән Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Парламент рәисе Татарстанның милли хуҗалыклары белән танышты. Елына карамастан авырлыклар да бар бит инде. Халкыбыз хезмәт итә, эшли дә ала, ял итә дә ала дигән фикер минем менә йөрәгемдә бар. Менә бу байлыкны саклап калырга, буыннан буынга биреп торырга, алар яшьләребез менә күреп үсәләр, катнашалар, алар сакларга тиеш. Бу күп милләтле республика халкын берләштерә торган менә шушындый олы бәйрәмебез. Кама тамагының осталыкларының берсе балык тоту. Хуҗалыкта теләге булган һәркем балык тотып карады. Берәүләр өчен традицияләргә хөрмәт күрсәтү, икенчеләр өчен үз ялыңны төрләндерү, туганнар, якыннар белән очрашу мөмкинлеге. Алия Галиуллина, Гүзәл Зайнакова, Дмитрий Торов, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары.